Моңаршы югалганнар да. Минем умырткалыкта үлем шышы барлыгын белгәннән 2 көн үткәч, умырткалык хирургы күктән җимерелеп төште. Сине сындыру буенча искиткеч ниятебез бар иде, Джек. Син минем рентгенны күреп, минем үләчәгемне аңлагач, искиткеч ниятем әрәм булды. Гомереңне саклап калганымны телисеңме? Син гомеремне саклап калырга теләргә тиеш. Мин бу хакта уйларга киңәш итәм. Tell me you love me again, but this time slowly, 'cause you're talking too fast, baby, much too fast. Come on, squeeze me again, but this time slowly, 'cause I like your grasp, but it's much too fast. You said that love will grow together, 'cause you're mine, oh mine. Полиция, ишекне ачыгыз. Монда барысы да әйбәт. Ханым, бу кунакханәдә бер куркыныч кеше бар дип уйларга нигезебез бар. Без барча бүлмәләрне тикшерәбез. Мин ялгыз офицер. Бу кеше сезгә янап торып, моны әйтергә мәҗбүр итсә, зинһар, ишекне ачыгыз. Мин моны эшләмәсәм, Ханым, мин ишекне ватып ачканча сезнең 3 секунд бар. 1 2 Сәлам. Күңел ачабызмы? шайтан. Әйе. Кисәтү. Кисәтү. Сәлам. Сиңа да сәлам. Кисәтү. Нишлисең? Ташлар ыргытам. Кисәтү. Сиңа таякны тартырга Бу кирәк. крекерлардан туйдым инде. Алайса миңа ал. Үземне кирәкле итеп хис иткәнемне телисеңме? Қан анализларын һәм бу язмаларны син алып бардыңмы? Рентген кайчан ясалган? Бер атна элек. Бу шишкә тиздән операция ясап булмыйчак. Чөнки ул бик тиз үсә һәм тагын бер атна узса, бу мөмкин булмыйчак. О. Сезнең операция бүлмәсе тулысынча җиһазландырылганмы? Әйе. Анестезия, стерильлек. Әйе. Операцияны кичә ясарга кирәк иде. Аңладым. Кирәк булган бар нәрсә булачак, мин әзер. Син мине аңламадың дип уйлыйм. Мин риза булам димәдем. Синең ничек үләчәгеңне аңларга теләдем. Мин сезгә ышанам дип уйлыйсызмы? Сезнеңчә, мин тулаем ахмакмы һәм операция ясасам, сез мине җибәрсез дип уйлыйммы? Джек. Кирәкми. Ярар, Джек. Синең карарың мине күңелсезләндерде. Димәк, Бен, кич югында күңелсезлегең узак дәвам итмәячәк.